Гражданнар оборонасы буенча комиссия катнашында адәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча өйрәнүләр ел сайын уздырыла. Быелгы тренировка колхоз урамындагы 2 күп фатирлы йорт янында оештырылды. Берега райондагы 11 служба вәкилләре җыелды. Проверяем действия спасательных служб гражданской обороны. Подводные у нас в результате применения противником современных средств поражения произошел разрыв магистрали с газом и частично поврежден дом, трехэтажный дом, пострадало 5 человек. Так, у нас все службы гражданской обороны с поставленными задачами справились, цель учений достигнута. Шарага гражданнар оборонасы буенча җаваплы җитәкчеләр эвакуация кабул итү комиссиясе кабул итү пункты әгъзалары килде. Бер төркем җаваплы җитәкчеләр Югары Табын авылы мәдәният йортында урнашкан кабул итү пунктында булдылар. Биредә башка шәһәрләрдән эвакуацияләнгәннәрне каршы алу, озату оештырылган. Без аларны кабул итеп алып, һәрберсенең документларын тикшереп, төркемнәргә бүлеп, аларга һәрберсенә аңлатып, куркыныч туганда каядыр качарга яшәнергә, мәсәлән, инде һәрберсенә инде сопровождающий кеше билгеләп, Көтелмәгән хәл килеп туган чиракта кешеләрне саклап калу максатыннан Мөслим авыл җирлеге урнашкан бинаның подвалы саклану корылмасы итеп ясалган. Биредә капиталь ремонт эшләре яз көне башкарылган. Андый хәлләр чыга калса инде 250 кешене каршы алып урнаштырып була монда. Монда инде аны туалетлары бар, кул жуа торган бүлмәсе бар, балалы әниләргә пеленать торган бүлмәсе бар аерым. Шул сулары кертелгән, вентиляциясе вытяжкалар ясалган, принудительный да кушып була. Һәм утырга урындыклар, су бочкалары куелып, шул бөтен стандарт буенча куелган инде. Мөслим лицей районда 1 номерлы эвакуация кабул итү пункты булып тора. Ел сайын үткәрелүче өйрәнүләрдә катнашалар. Экстремаль ситуациялар килеп чыккан чиракта эвакуацияләнгән халыкны каршы алырга һәм урнаштырырга әзер икәнлекләрен белдерәләр. Безнең инде моның өчен мәктәптә приказ булдырылган. Бу приказ нигезендә үзебезнең коллектив, безнең эшчеләребез төрле группаларга бүленгән. Бу группалар инде шушы эвакуацияләнгән халыкны кабул итәләр. Аларның документларын алалар, тәртиплиләр, барлыйлар һәм аларны Мөслимдә инде урнаштыру өстендә эшлиләр. Өйрәнүләр вакытында тиешле службалар гадәттән тыш хәлләргә әзер икәнлекләрен расладылар. Алга таба мондай чаралар бар тик уку гына булып калсын иде. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.